bütün Россия татар авыллары Сабантуен biz nәт менә шушы Гали авылында уздырдык сезнең белән бергә. Сез безне кабул иттегез. Һәм менә шуннан да иде менә бөтен авыл Сабантуен, бар федераль Сабантуен, Европа Сабантуенлар, төрле Сабантуен. Сез менә үзегезнең җирлегегездә, үзегезнең менә күңелегез белән, җаныгыз белән шушы оештыру эшенә һәм мөнәсәбәт белән бергә ни кадәр дәрәҗәдә авыл Сабантуен уздырырга икәнлеген исбатладыгыз, дәлилләдегез, үлге итеп күрсәттегез. Без менә Кадер Рәисовна белән әле менә сезне кабул итәр алдыннан фикерләштек. Чыннан да менә сезнең активлык Самар өлкәсенең Гали авылы, ай безнең өчен. Монда бит инде Гали авылыннан барсыздар. Менә сез безнең өчен аерым бер яссылыкта, сез безнең өчен аерым бер дәүләттә диергә була. Мин аны шулай да дип әйтәм, чөнки үзегезгә менә безнең Самарада Дуслык татар оешмасы президенты Конюков Фәхретдин Бөдердинович, ул һәр даим менә безнең җыеннарда, форумнарда булганда катнашкан вакытта, әлбәттә менә Самар өлкәсе турында әйткән вакытта Гали авылын аермасы затлап әйтә. Аның үзенә күрә анда бөтен безнең татар тарихы ярылып ята ул Гали авылында. Озак еллар буена без һәр елны һәм менә һәр вакыт искә төшерәбез безнең Расих абыйыбызны да, әфәндене дә. Ул бик зур эшләр башкарды, бик күп эшләр башкарды. Үзе, гаиләсе белән, авыл халкы белән һәм авыл Сабантуенда уздырылуның да төп сәбәпчесе ул иде. Урыны җмакта булсын, менә белеп торыгыз, Казан, бөтен дөнья татар конгрессы һәр вакыт менә аның хәйр дугасын, менә дугаларыбызны һәр вакыт җиткереп торабыз. Ул һәр вакыт безнең истә, милләтпәрвәр, милли җанлы. Шул ук менә әлбәттә тормыш үзенекен дә дәвам итә. Менә ул салып калдырган әлеге милли тормышның хәзер дә дәвам итүе, хәзер дә булуы, шул вакытта менә сезнең биредә делегация белән килүегез өчен мин беренчедән сезгә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Һәм сезнең программагыз да зур, 2 көнлек мәгариф хезмәткәрләре биредә. Аерым минем менә сезгә бүләк ителәсе менә барысы да менә сезнең каршыгызда ул бүләк. Һәм бик бәхетле мизгелгә туры килдегез. Әле менә кайнап табадан гына чыккан китапны сезгә бүләк итәбез. Игътибар иткәнсездер. Барыбыз да хәтерли. Һәрбер татар йортында Юнус Әхмәтҗановның милли ашлар